Хәтта иң кичкенә сәяхәт тә фотографияларсыз узмый. Тәэсирләреңне якыннарың һәм дусларың белән уртаклашу, социаль челтәрләрдә лайклар җыю, булар барысы да сәяхәтнең аерылгысыз өлеше. Казанга сәяхәт итәр алдыннан фотоаппарат яки смартфон камерасы белән коралланыгыз. Бу тапшыруда Миндилә Нигъмәтуллина Казанда фотога төшү өчен иң матур урыннары турында сөйләде. Тапшырубызда саубуллашу минутлары. Алдагы җырчыбыз бүгенге хит парадыбыздан төшеп кала. Бүген кемне каршы алабыз икән? Әйдәгез әле ачыклык. Bardın ayrılışı ağır bit gözlerinin ımını yüreğime salayım toqda do'stımı sabır sensiz nişler nişe kar bu sular orman işe gışalar işilemez metallar iki bizden sular orman işe gışalar işilemez metallar
Елның киләсе кайсы вакытында Казан федераль университеты каршындагы ботаника бакчасына барып, үсемлекләр патшалыгындагы зур булмаган фотосессия үткәрергә мөмкин. Елның иң салкын вакытында да биредә чәчәк атучы үсемлекләрнең меңнәрчә төрен очратып була. Казан каласының тагын бер искиткеч урынын ачыкладык. Демәк, эфирбездә музыкаль пауза. Каршы алыгыз Гөлназ Акбашева. Әгәр дә сезнең постапокалипсис рухындагы гадәти булмаган фото сүрәтләр төшерәсегез килсә, сезгә тәгаен Казан суның иске үзәне өстенә сузылган 65 метр озынлыктагы тимер бетон корылма янына килергә кирәк. Күперне 20нче гасыр башында төзегәннәр, ләкин җитешсезлекләр аркасында бу күпер транспорт йөрү өчен яраксыз дип табылган. Айгөл Закирзянованың Instagram аккаунтына кирип карасагыз, фотолары арасында нәкъ шушы урынны таба алырсыз. Gerek Яшик дилер бергәләр Күп вакыт алай булмый Язмыш бит бездән тормый Рәнҗемә миңа балам Булмады башка чарам Кай вакыт шулай тормыш Алла бүтән борылыш Нидер қалмай балада Вақытны сузу артып Үзілер жіпіне тартып
бәхет диләр түгәрәк, китә ул да тәгәрәк. Йөрәкләр дөрләп янмый, сөюгә урыны калмый. Рәнҗемә миңа балам, булмады башка чарам. Кай вакыт шулай тормыш, Алла бүтән борылыш. Нидер була арада, тотып калмый балада. Вакытны сузу артып, өзелер җепне тартып. Вакытны сузу артып, өзелер җепне тартып. Өзелер җепне тартып. Тормыш түгел йөз мәсьәле, сынау бирмәс түз мәсьәле. Кояш та чыкмый тормый, болыт таралмый калмый. Рәнҗемә миңа балам, булмады башка чарам. Кай вакыт шулай тормыш, Алла бүтән борылыш. Нидер була арада, тотып калмый балада. Вакытны сузу артып, өзелер җепне тартып. Вакытны сузу артып, өзелер җепне тартып. Бишбалта бистәсе буйлап йөргәндә Иске Дары заводына һәм Зеланд Успения монастырына игътибар итегез. Сез әлеге урынны интернет челтәреннән эзләгән арада без Дилара Мироваева, Сабина һәм Ленар триосына лаеклы урынны тапшырырбыз. Әнкәй минем кайтуымны көтәсеңдер һәр көн сагынып. Язлар җитсен инде, җирләр кипсен, кайтырмын мин кыштай кагынып. Без кайтырбыз әнкәй тик көткәндә, син бит безнең өчен бер генә. Еллар үтәр менә сакланырсың безнең күңелдә. Без кайтырбыз әнкәй тик көткәндә, син бит безнең өчен бер генә.
Туган илге хизмет итебез, синең белән булу мизгелләрең, айлар аша өзлеп көтәбез. Без кайтырбыз әнкәй тик көткәнә, син бит безнең өчен бер генә. Еллар үтәр менә бүгенгәдәй, сакланырсың безнең күңелдә. Без кайтырбыз әнкәй тик көткәнә, син бит безнең өчен бер генә. Еллар үтәр менә бүгенгәдәй, сакланырсың безнең күңелдә. Еллар үтәр менә бүгенгәдәй, сакланырсың безнең күңелдә. Сакланырсың безнең күңелдә. Абсалямов урамындагы граффитилар сезне профессиональ стрит артның гаҗәеп дөньясына алып керер һәм якты фотографиялар ясау өчен майданчык булыр. Бүтән йорт биеклегендәге күп катлы панель йортлар һәм якты фантазиялы иллюстрациялар кушылмасы сезгә яхшы кадр һәм күтәренке кәеф бүләк итәр. Сихрләде серле күзләре, Колагымда ишетелә назлы сүзләрең. мин бәхетле синең белән бергә чагымда. Гөмерлеккә булшы янымда. Икәү тормыш юлларыннан барасы ирек, гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек. Икәү тормыш юлларыннан барасы ирек, гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек. Синең янда күңелкәем мәхәббәт сизәр. Йөрәккәем, син диеп тибә. Bir қолыңны әйдә җаным, атлый гел бергә. Минем генә сөйгән ярым, булшы гомергә. Икәү тормыш юлларыннан барасы ирек, гөмерлеккә ярымы булып каласы ирек. Икәү тормыш юлларыннан барасы
Казандагы тарихи урамнарның берсендә базар дип аталган модага туры килгән шәһәр клубларын яңа дәрәҗәгә күтәрә торган төнге бар ачылды. Төнге тормышка чумып, неон утларында ясалган зәвыклы фоторәсемнәр иясе буласыгыз килсә, монда килегез. Ләкин исегездә тотыгыз, барга кергәндә катгый дресс-код каралган. Хит-парадызга кире кайтып, Инсаф Мардановка лаеклы урынны тапшырабыз. Her günü göresin düşüme, yılmayıp şıgasın direnenine, şeşeğine jillerge, jillerge, jillerge paradı büdesin direnene. Инсаф Марданов. Горький паркы табигать сөючеләр өчен кызыклы булыр. Сез монда озын аллеяларны, бик агачлар арасыннан төшү һәм менү сукмакларын, кешедән курыкмый торган кулга ияләшкән киемнәрне, җырлый торган фонтаннарны күрерсез. Уңыш елмайса, хаситә төркемендә бәлки очратырсыз.
Казанга килеп, аның иң колоритлы урыннарын күрмичә китү җинаятькә тиң. Шуңа күрә иске татар бистәсенә юл тотыгыз. Бизәкле татар буралары фонында матур фотосурәтләр ясарга, борынгы искиткеч гүзәл мәчетләр янында берничә портрет фоторәсеме ясарга мөмкин. Хит парадыбызны моңлы җырчыбыз Эльвина Галимова дәвам итә. Başlap gelgende Qabat sine Kürdüm tüşümde Işan dedin Eytken sözüne Yok ışanmayım Sina ışanmayım Sinen belen Birge bulalmayım Yeraklarga Hazır vakit ötüp gitti Sina bulgan hisler süreldi Çıkma büten benim yollarıma Tırmışımda izler kaldırma Yok kerakmi Mina Kirekmi Senin hisler Mine eretmi Yeraklarga Gittin mine kaldırıp Vakit yaralarını Düzeltmi Yok ışanmayım Yok ışanmayım Yeraklarga gittin meni kaldırıp Hamanda özünü unutmayım Yeraklarga gittin meni kaldırıp Hamanda özünü unutmayım Казанның иске урамнары буйлап уңышлы кадр эзләп йөргәндә Алафузов фабрикасы турында онытмагыз. Казанның Киров районындагы сәүдәгәр Алафузовның элекке җитенерләү фабрикасы урынында урнашкан заманча лофт киңлек нәкъ шулай дип атала. Биредә төрле чаралар үткәрелә һәм бөтен шәһәрдән иҗади кешеләр җыела. Алдагы баскыч нәкъ иҗади егетебез Айнур Галләмовка тапшырыла. Бар син диye
Бәгърем жанаттым, ник шулай булды? Юллар айрылды, бар кышлар идек, канат кайрылды. Кичәдә синсез, бүгендә синсез, сиңа да бәлки авырдыр минсез. Төннәрен янам, ялгызым калам, эзләп сагынып таңда уянам. Кичәдә синсез, бүгендә синсез, сиңа да бәлки авырдыр минсез. Төннәрен янам, ялгызым калам, эзләп сагынып таңда уянам. Ник керәшмәдек мәхәббәт өчен, җиңелгәнне сынадык сөюнең көчен. Чын булмаганмы әллә ярату, ник кирәк булды җанны ялату? Кичәдә синсез, бүгендә синсез, сиңа да бәлки авырдыр минсез. Төннәрен янам, ялгызым калам, эзләп сагынып таңда уянам. Кичәдә синсез, бүгендә синсез, сиңа да бәлки авырдыр минсез. Төннәрен янам, ялгызым калам, эзләп сагынып таңда уянам. Түгел мин көтәм, яраттың мине, анысын беләм. Өзелми калган өметләр җепләре көтә һаман синең килүне. Кичәдә синсез, бүгендә синсез, сиңа да бәлки авырдыр минсез. Төннәрен янам, ялгызым калам, эзләп сагынып таңда уянам. Кичәдә синсез, бүгендә синсез, сиңа да бәлки авырдыр минсез. Төннәрен янам, ялгызым калам, эзләп сагынып таңда уянам. Төннәрен янам, ялгызым калам, эзләп сагынып таңда уянам. Эзләп сагынып таңда уянам. Тапшыруыбызны искә алыр вакыт. Бар игътибар экраннарга. Ömür boyu yarısı yürek, seni sağınıp solğunar. Hidellerden dolkun şu aşkıma dostum, көңілімді dolqınlar. Рәнҗемә миңа балам, булмады башка чарам. Кайвакыт шулай тормыш, Алла бүтән борылыш. Biz qaytırбыз әнкәй көткәндә, син бит безнең өчен бергәнә. Еллар үтәр менә бүгенгедәй, сакланырсың безнең күңелдә. Икәү тормыш юлларыннан барасы ирек, гомерлеккә ярымы булып каласы ирек. Шәшеңне җилләргә, җилләргә, җилләргә таратып үтәсең.
Бу яңа истәлекле урын Казандагы иң популяр ЗАГС кына түгел. Шәп фотолар ясар өчен уңайлы күзәтү майданчыгы һәм шәһәр символы да. Казан күзәтү майданчыгының 2 биеклеге бар. Аскы өлештә тәрәзәләрнең рәшәткәләре фонында фотога төшергә, өстән Казан Кремле панорамасын, Кремль яр буен, Миллениум күперен, Казан Ривьерасын һәм заманча Казан архитектурасын, Мегеллан һәм Берег торак комплексларын күреп була. Şaktan kuşağına alıp nazlağuşum minim sırlarımni sıydıruşum ihlas anlağuşum minim leveniyen duasına irtelerim boşlana ügüt nasihat Durmuşda zata vara Eniyenden koşup gına sürleşken günlerimiz Sular sibip terbiyelep üstürgen Казан каласының иң матур урыннары буйлап сәяхәтебез ахырына якынлашты. Әлеге тапшыру сезгә файдалы һәм кызык булды дип ышанасым килә. Әгәр дөрестән дә шулай икән, безнең социаль челтәрләргә кирип язылыгыз. Мин Дилә Нигъмәтуллина сезнең белән тагын бер атнага саубуллашып торам. Исән-имин булыгыз.